Янгынды искәртү корылмалары яшәеште күпкә хәвефһезлерәк итә. Башкортстанда 2016 елдан алып республика казнаһы исәбенә 160 меңдән ашу ошондай прибор куелган. Искәртү корылмалары менән ишле гаиләләр, яңгыз яшәүче олылар, шулай ук сабыйлары туган яшьтәр бушлай тәэмин ителә. Республика башлыгы Ради Хәбиров карарына ярашлы, быел 9 майга тиклем Бөек Ватан сугышы ветерандары яшәгән өй һәм фатирдар шундай прибордар менән тулыгынча җиһазландырылырга тиеш. Сибай каласында 14 ветеран бар. Шуларга бүгенгә коюп сара тиешбез ошо корылмаларды. Бу корылмаларды алганда кешенең гомерен бик һәйбәт коткара. Чөнки быел адакы 3 ел эчендә ошо корылма аркасында 363 кешенең гомере коткарылган. Уның иченнән 744 кенә баланың гомере коткарылган. Шуңа күрә бұл яңа карар буенча бұл категорияга бушлай тарату буенча ошо ветерандарды индирилеринде. Янгын сыгуын искәртүче прибордар төтөнгә бик һизгер. Бәләкәй генә ут барлыгын тойган корылма көчле тавыш бирә башлай. Буны хатта күршеләр дә ишетүе ихтимал. Быел гыйнвардан алып республикала шундай 8 осрак теркәлгән. Корылма ярдәмендә 20 кешенең гомере һаклап калынган. Шуларның 13-е балалар. Гөлсәрия Билева, Ринат Музафаров, Радмир Исәнгулов, Любовь Карпова, Яңлыктар хезмәте.